әйдә җан атарга, финалга җитәләр алар. Канәгать бәхетле булар аларның балалары. Каршы алыгыз сәхнәдә иң шәп ел кулдашлары. Әйдә дуслар, алкышлыйбыз, алкышлыйбыз. Иң көчле команда җыйган, төннәрен йокламаган, барысын бергә туплаган, баш итәк төзи алан. Директорның бит уң кулы ул, исме өлкән Айдаман. Тән илендә каһарман ул, омтыла алга һаман. Сәм рух табигаты дулый, ел клубы алга атлый. Иң тапкырларын без сайлыйк, җиңүчеләрне котлыйк. Алкышларны жәлләмибез. Күңелләргә кереп кала, көйен онытып булмый. Номинантлар арасыннан сәләт җырым кем җырлый, сәләт җырлый. Кыю егет кызлар чыга, чамалагыз кайсысы? Көннән-көн аларның орда инициативасы. Сары төс туры килгән чак, ел сәл кеше чыгачак. Палатка, гитара һәм ошак, иң бәхетле балачак. Алкыштар, алкыштар, әйдә, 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 әйдә. Җылы сүзе киңәшләре үтеп керә йөрәккә. Ямьле җәй юлга бер булса да, Айдамын гомерлеккә. Күзләреннән син кара, әйдә җан атарга, финалга җитәләр алар. Сәкеш мәхәббәтең яулап, мәңге истә калачак. Ел аланының исеме бүген билгеле булачак. Сезнең алкышлар, сәләтнең якын дуслары Зәринә Вилданова һәм Илгиз Шәйхрәзиев.